Тау башына салынғандыр біздің ауыл. Бір шишме бар, якын біздің ауылға ауыл. Ауылыбызның ямин, суы тәмин білем. Шуңа күрә сөйәм жаным тәним білем. Ходай шунда жан биргән, мин шунда туган. Шунда әүвәл Коръән аятын укыган. Шунда білдім Рәсүлемез Мөхәммәдне, ничек михнәт, җафа күргән, ничек торган. Истән чыкмый монда минем күргәннәрем. Шатлык белән уйнап гомер сөргәннәрем. Абый белән бергәләшеп кара җирне, сука белән йыртып йөргәннәрем. Бу дөньяда бәлки күп эшләр күрем. Билгесездер, кая ташлар бу тәкъдирем. Кая барсам, кайда торсам, нишләсәм дә, хәтеремдә мәңге калыр туган җирем.